Синең менән генә бәхетле мин булдым. Үзем гаеплеләр яңгыз торып калдым. Бу төнем тагы күккә мин караем. Йондызлар хәтерләтә һине һылыукаем. Була бит иң көчле мөхәббәт, беренсе йөрәкләрнең янып йөрүләре, һөюләре, беренсе аерылышкандагылар күз яшьләре, беренсе нишләп кенә ул хаклай алмадык безнең мөхәббәтте, безнең мөхәббәтте. Һавала самолет эзләре югалды. Уйламанык шул без, һуңгы очрашуыбыз булды. Була бит иң көчле мөхәббәт, беренсе йөрәкләрнең янып йөрүләре, һөюләре, беренсе аерылышкандагылар күз яшьләре, беренсе нишләп кенә ул хаклай алмадык безнең мөхәббәтте, безнең мөхәббәтте. Yıllar ötті, hamon da ағынам һинен. Була бит иң көчле мөхәббәт, беренсе йөрәкләрнең янып йөрүләре, һөюләре, беренсе аерылышканда